Бүтін Россия халық санын алу башланырға бір атнадан артық вақыт қалды. Оның төп этабы 15 октябрьдә башлана һәм 14 ноябрьгә кадәр дәвам итә. Быелгы халық санын алуның үзенчәлекләре нәрсәдә? Хәбәрчебез кызыксынды. Әзерлек эшләре төгәлләнде. 15 октябрьдән Россиянең һәр кешесе бөтен Россия халык санын алуда катнаша ала. Бу чараны үткәрүгә Татарстанда 8500-дән артык кеше җәлеп ителә. Алар исәпкә алучылар, контролерлар һәм волонтерлар. Стандарт мәгълүматлардан тыш кешеләрдән белем, мәшгульлек, нинди милләттән булуын сораштыралар. Основные принципы переписи населения. Первое. Беренчесе, халык санын алуны гомуми кылаучылау. Безгә һәр кешене искәрмәләрсез исәпкә алырга кирәк. Кешенең җинесенә, яшенә, гражданлыгына, кайсы торакта теркәлүенә карамастан икеләтә исәп булырга тиеш түгел. Икенче төп принцип халыктан җаваплар аша белешмәләр алу. Өченчесе, халык санын алудагы сорауларга җавап биргәндә кешеләрнең үз билгеләнеше. Дүртенчесе, халык санын алу вакытында алынган мәгълүматны яклау. Исәпкә алуны 3 ысул белән узарга мөмкин. Дәүләт хезмәтләре порталы аша онлайн исәпкә алу кагазын мөстәкыйль тутырып, стационар исәпкә алу участокларында шул исәптән күп функциялы үзәкләргә мөрәҗәгать итеп, халык санын алуда мөстәкыйль узмаган кешеләрне исәпкә алучылар билгели. Исәпкә алучыларның 70%-тан артыгы коронавирустан вакцина ясаткан яки ковид белән чирләгән инде. Участвуя в переписи, каждый... Халык санын алуда катнашып, һәр граждан Татарстан Республикасының социаль-икътисади үсешенә үз өлешен кертә. Чөнки мәгълүматлар киләчәктә илкүләм проектлар һәм социаль программалар эшләүгә нигез итеп алына. Алынган мәгълүматлар районнарда балалар бакчалары, хастаханәләр, фельдшер-акушерлык пунктлары, китапханәләр, музейлар, клублар, мәгариф учреждениеләренең санын ачыкларга, яңаларын кайсы районда зирә кирәклеген аңларга булыша. Шуңа күрә һәр гражданның исәптә алуда катнашуы мөһим. Исәпкә алуда катнашуны раслау өчен респондентларга исәпкә алу кагазларын тутырганнан соң алынган QR-кодны күрсәтергә кирәк. Россия халкы беренче нәтиҗәләрне декабрь аенда ук белә ала. Ахыргы нәтиҗәләргә киләсе елның декабрендә йомгак ясыйлар. Озилә Батырханова, Диана Дасаева, Никита Граханцев, Татарстан яңалыклары.